Хикмәтле, ой чакта теткәләнеп беткән кагазга охшаган тормыш юлыбызның бер ноктасында йөрәгебез пошмаганда мәңгегә сакланган иң ягымлы сүз миебезне үтеп ала да. Һәр кеше өчен иң кадерле булган бу сүзне бер туктаусыз кабатлый башлыйсың. Әни, син инде бу сүзне әйтүдән туктаган булсаң да, аның белән кичергән тормыш юллары орчык әйләнгән төсле хәтердә бетерелеп, кабат-кабат сине үткән көннәргә кайтара. Мәскәү каласыннан дустым кайтып төште. Әни син җирләргә кайту икән. Телефон аша аңа шылтыратып, мондый вакытта әйтә торган сүзләрне кабатлыйм. Аңа юату сүзләрен әйткән вакытта мине чорнап алган хис кинәт яшен утыдай кабынып китте. Мин кычкырып җибәрүемне сизми дә калдым. Дустым, килер көн син кемне, нинди кадерле кешеңне югалтуыңны аңларсың. Бүген син әле ул уйлардан ерак. Ә менә соңрак ул кадерле кешеңне, әниеңне кирәк кадәр ярата белмәгәнеңә үкенерсең. Мин бу сүзләрне үзем дә сизмәстән кычкырып, йөрәгем түреннән әрнеп әйттем һәм миңа бу минутта бигрәк тә күңелсез иде. Җылы көзге көннәрнең берсендә мин дә әниемне мәңгегә югалттым. Күп еллар үтеп, үзем инде 3 кыз атасы булгач, әниемне күз алдыма китереп утыра торган көннәрем ешайтылар. Әннә, әнкәй, әни, әнкәшкәем. Ничә төрле сөю биргәнсең, кабат-кабат кайтып алларыңа баш куюын алдан белгәнсең. Яшәгәнбез уртак бер кан белән тоеп бөрүк йөрәк тибешен, бер сулышның иркен татыганбыз. Мин өзелгән бәгар җимешен. Бар Худамнан син җан сорап алдың. Сөюңнән тәнгә нур тулган, мәңгелектән килгән яралыгыма кояшым да җирдә син булган. Дөнья тәмен белдем сөтең аша, бүләк иттең бишек телемне. Аның аша инде табарсың дип дөньялыкта калган гыйлемне. Мин 7нче төпчек бала идем. Калдырмадың үзең артыңнан, гаиләнең төрле кыллы сазы йөрәгеңә бер-бер тартылган. Өзелде кал. Әткәй китеп барды, 8 ятим калдык озатып, бер өй тулы әрнү җыеп калдың, мөнәҗәтең торды ятып. Һәммәбезгә иман, ышану бирдең, җир ямьләргә күпме көч куйдың, 7бездә 7 йолдыз күрдең, күз нуры итеп күккә очырдың. Онытмадык ана хака кадерен, гомер буе җанда йөрдең син, әнкәй, әнкәй, һаман безгә бирдең, кайтардыкмы меңнән берсен. Әннә, әнкәй, әни, әнкәшкәем, 100 ел буе балкып яшәдең, юк, үкенмим, бәхет яше булып кабереңә тама яшьләрем. Син җирдәге якты кояш идең. Син булганда бар да яхшыга, синең арттан йөгерәм яланаяк, соңрак калып, Худам каршына. Әнкәйләргә мәңги бала булып, алабык шулып уйлар җитсә китәр. Туган якларыннан аерылып, ерак-еракларга китсә китәр. Aralar
Туған үскән җиргә бер көн кайтайын. Йөрәкләрдән чыккан изге сүзне әнкәйләргә рәхмәт, рәхмәт әйтәйен. Әнкәйләргә рәхмәт, рәхмәт әйтәйен. Әнкәйләрнең кадерен белмибез шул. Бала күңеле мәңге далада, кош теледәй генә хат хәбәрдә. Зур куаныш, шатлык анаган. Йөрәк араларны якынайтып, тауган үскән җиргә бер көн кайтайын. Йөрәкләрдән чыккан изге сүзне әнкәйләргә рәхмәт, рәхмәт әйтәйен. Әнкәйләргә рәхмәт, рәхмәт әйтәйен. Әнкәй баштан сыйпый, шундый йомшак әнкәй куллары. Әнкәй фатихасын алып китсен, белән һәр чак уңай юллары. Yürəklərdən çıxan izge süzüne ənkəylərgə rəxmət, rəxmət əйтəyin. Ənkəylərgə rəxmət, rəxmət əйтəyin. Ənkəylərgə rəxmət, rəxmət əйтəyin. Бала чагым, әниемнең йөзен миңа якынайтып, зур мәхәббәт шаткылары белән караган шатлыклы күзләрен һич тә онытырлык түгел. Ә бит оныттым. Кызганычка каршы булдылар шундый еллар. Бүген исемә төшерәм. Әниемнең мине күтәреп, үзенең танау белән минекен кытыклап, шыркылдатып көлдергәнен. Ашарга пешергәндә йомшак, моңлы тавыш белән безнең халык җырларын әкрен генә киләп йөргәнен. Әле акыл кермәгән кечкенә улым мине ничек сөйде әнием. Бала чагымда әниемнең нурлы күзләрен тутырып, озак итеп миңа карап утыруын тоеп аптырый торган идем. Бәлки шул вакытта ул әтимә малай бүләк итү куанышы белән бергә улының тормышта көчле ир-ат буласын сизеп, белеп карагандыр. 5 яшьлек вакытымда бик каты авырып әниемнең котын алдым. Минем хәлем начар иде. Ашыгыч ярдәм машинасы белән хастаханәгә алып китеп барганда, табибның йөземә кулы белән кагылып, "Эй, малай, китмә, китмә" дигән сүзләр аша, әллә кая күккә, яктылыкка табан толып, әйләнә югарыга күтәрелә башлагач,
Әниемнең кошчыгына омтылган кош кебек минем янымда ни эшләргә белми изгәләнеп, бәргәләнүен тоеп, күк яктылыгыннан аерылып, кире җиргә төштем ахырсы. Мин бу мәлдә әниемнең хәлен аңламаган булсам да, аңыма килгәндә әниемнең гайре табигый тавыш белән кычкырганын ишетеп, хәйран калдым. Бу минутта әнием йырткыч кебек һәр кемгә ташланырга әзер. Мине улын коткарсыннар өчен әллә нинди тузга язмаган эшләрне эшләрлек хәлдә иде, күрәсең. Бәлки шушы тавыш мине һавада очып йөргән җиремнән җирдә тормыш көтәргә кире кайтаргандыр. Әниемнең миңа булган карашы, мәхәббәте меңләгән вак-вак кисәкләр рәвешендә җыелып, мине уратып алга, бәхетле тормыш юлына атлаттылар кебек. Тик мин әле үсеп егет булгач та, кызганычка каршы әниемнең мәхәббәтле карашын аңлый алмыйча, тәкәбберләнеп, әниемнең иркәләгәненә ояла торган идем. Хәзер бик тә әниемне аңлар һәм үзем олы яшьтәге ир булсам да, башымны итәгенә куеп иркәләнә, үзем дә аны юата, назлый белер идем. Тик киткәнне кайтарып булмый шул. Өйләнеп, өебездән киткәч, әним янына яшкереп булмады. Әтием инде дөньядан киткән иде. Әним янына килгәндә, ул сүзсез генә йөземә озак итеп сәерсенеп, әрнеп карап, әллә ни эсли. Шелтәләп нидер әйтергә теле иде кебек. Әйе, бу хәл мине борчый, ачуны китерә, кәефемне боза иде. Әним янына мин сирәк бара башладым. Шул көндәрне кире кайтарып булсачы, мин үземне башкача, башкача тотар идем. Болачакта карда аунап туйгач, өйгә чыгып керә идем дә, әнкәемнән кар кактыра идем. Күл җәйлә иде идәндә. Хәзер дә бер, кайтасы килә. Әнә мамык түше юлларны кактырасы иде әнкәемнән чәчләремә кунган ак карны.
Adashmasqa dolalarda biz kerakmiz bolalarga Adashmasqa dolalarda biz kerakmiz bolalarga Merhameti bo'lsin yozmish biz o'stirgan bolalarga Шулай да бер вакыйга мине үзгәртте. Әни янына еш бара алмавымның тагы бер сәбәбе мин геолог. Һәр вакыт диярлек өемнән еракта эшлим. Бер вакыт шулай эштән ялга кайткан чагымда телефоннан шылтыратып тормый гына әниемә кирип чыгарга булдым. Капка янына килеп җитәр алдыннан кинәт әниемнең күз карашын сиздем. Урам буш. Бер кем күренми. Капка янында бер өем кым гына тора. Мин аптыраудан туктап калдым. Әнием күренми, аның күз карашын тоям. Ул күз карашы шул бер өем кым ягыннан. Менә кинәт кым селкенеп куйды. Мин әниемнең кым эчендә утырганын күреп, йөгереп килеп кулларын тотып алдым. Оның каршысында тезләнгән килеш үзем дә сизмәстән кочаклап, "Әнкәем, минем ни булды? Ни эшләп монда утырасың?" дигәч, ул гаепле тавыш белән күзләрен яшереп, "Аякларым бик авырта, балакаем. Түзми кым эченә кирип утырдым" дип башын аска иде. Мин аны җитәкләп өйгә алып кирдем. Шушы мәлдә йөрәгемнең бер пычмагы үкси яшь кыйды. Үз гаебемне танып, әниемә сирәк килүемә үз-үземне битәрләп, озак кына уйларым ишендә кайнап утырдым. Еллар буе йөрәгемдә сакланган, бәлки катып калган иң йомшак, иң ягымлы сүзләрне бер туктаусыз аңа пышылдадым һәм үземнең тавышымны үземдә танымадым. Еллар агышында әниемнең минем өчен булган ягымлы сүзләре, күзләре бер артлы күз алдымнан үтте. Әйе, мин бу көнне әниемнең улы идем. Әнием кинәт кенә яшәреп, яшь вакыттагы кебек нурланып киткән күзләрен миннән алмый. Беләгемне кысып тоткан килеш озак кына елмаеп карап торды. Ул караш бу көнне һич кенә дә минем ачуымны китермәде. Тик оятымнан кая керергә, үткән көннәрне ничек итеп кире кайтарырга белми, әниемә сиздермичә генә йөрәгемнән яшь кайдым. Үзем бер туктаусыз эшемнән, "Әнекәем, нигә мин сине аз сөйдем? Ник синең өчен вакыт тапмадым? Синең әрнүле күз карашыңны аңламадым" дип бер туктаусыз улап, урынымда шайкала әрнеп утырдым. Әгәр үткән вакытны кире кайтарып булса, мин хәзер әнкәйемә бәхетле көннәрне бирә белер идем. Шәфәкләрне алсу нурга манып, моңсуланып көндә кояш бай. Тынга бирми бер уй йөрәкләргә, рәнҗемәде микән әнкәй җаны? Заман кызу, без үзебез әле заманнан да кызу, кайнар канлы.
Шул кызуга тиеп кайшакларны рәнҗемәдем икән әнкәй җаным. Кеше итеп юлга чыгарганчы мең бәләдән мине йолып калдың. Коткара күр тагын бер хәсрәттән. Рәнҗеп күрмә миңа, әнкәй җаным. Кешеләремә күрә, сагынганга күрә, әниемнең моңсу йөзләре. Гөлкидәдер һаман, юксынадыр сыман, юллардадыр һәр чак күзләре. Gülküdedir kaman, yoksunadır sıman, yollardadır her şah yüzlere. Kaygı hasret çekme, Күз яшьләрен түгмә, юаныш юк дип җаныма. Ирекле кыш булсаң, калпаны чалсаң, кайтыр идем мәнгә яныңа. Ирекле кыш булсаң, талпаны чалсаң, кайтыр идем мәнгә яныңа. Кайгыларга салдым, бер ялгызым калдым. Кыендыр шул өзелеп үткәндә. Усагыңда катылып, булсам иде шатлык, ömür күзең килеп җиткәндә. Bulsam iде şatlыk, ömür күзең килеп җиткәндә. Булсагаңда картылык, булсам иде шатлык, ömür күзең килеп җиткәндә. Ömür күзең килеп җиткәндә. Бүген мине шул гына юата. Теге дөньяда әниемне очратырмын. Һәм әлбәттә ул оҗмахта булыр. Ә бүгенге әнкәем мин әле анда ашыкмыйм. Чөнки оныкларымны дөрес юлдан тайпылмый яшәргә, минем ялгышларымны кабатламаска, әниләренә булган мәхәббәтләрен саклый белергә иретәсем бар. Бүгенге бәхетем тормыш юлдашым белән тиз генә аерыласым килми. Ул миңа шул кадәр сине, әниемне хәтерләтә. Җырлый-җырлый аш-су әзерләве, миңа булган җылы сүзләре,
күз карашы, елмайып эшкә озатуы, эштән кайткач ягымлы сүзләр белән каршы алып ашарга утыртуы. Әниемнең ризалыгыдыр бу дип тынычланам. Ходай миңа шундый тормыш юлдашын, хатынымны биргән икән, димәк, әнием мине кичергән. Ак яулыклы, ап-ак күлмәк кигән, яшел ялан буйлап каршыма әнкәй килә. Ә мин сабый сыман аның кочагына ашыгам. Мин йөгерәм. Әнкәй нигә өнсез танымыймы әллә баласын? Күкрәгемне үткән уйларымны килә тизрәк әйтеп каласың. Кайтып бик тә әйбәт эшләгәнсең. Син бит берәү генә әнкәбез, бу гомерне инде белеп кенә үкенмәслек итеп яшәрбез. Ушакларда утны сүндермәбез, кабатланыр бишек җырыбыз, күңел бушаганча сөйләшербез, эш бетмәс ул, куеп торарбыз. Бала өчен җанын фида булып, тынгы белмәгәнен кулларның сөйләшербез, оныкларның ничек баладан да газиз булганын. Мин бит синең йомшак кулларыңның иркәләвен сагынам һаман да, шишеп җибәр күңелем тиеннәрен, бер генә сүз әйтче балаңа. Килгән юлы буйлап китеп барды, эндәшмәде, хәтта күрмәде. Кабер каеннары арасында бер җилфердәп калды күлмәге. Bala şakta suğan baran deyip başlap gideyim ənkəyim. Üskə yerlərim tərəzilərdən almam, Kütəydi seni ənkəyim. Qaydayken ənkəy qaydayken, şişmelerler gitmez suları. Yok ölünmegen ənkəy yuğalamalan, suğalına gitken ibarı. Ölünmegen ənkəy yuğalamagan, suğalına gitken ibarı. Son boyunla üsken şəşəklərdə Baydan gəydib soruyma, Ak şəşəklər mila cavab birər, Sonlağandır biraz muayab. Qaydayken ənkəy qaydayken, Şişmelerden gitmez suları. Yok ölünmegen ənkəy yuğalamagan, suğalına gitken ibarı. Yok ölünmegen ənkəy yuğalamagan, suğalına gitken ibarı. Su boyunda üsken tol kızları, Ənkəy köyün əllər
Балар белла суға дейіп кеткәш, мәңгілікке кетмей әнкәйләр. Пайда икән әнкәй, пайда икән, шишмәләрдән китмәс сулары. Юк үлмәгән әнкәй, юғалмаган, сугагына киткән ни бары. Юк үлмәгән әнкәй, юғалмаган, сугагына киткән ни бары. Кадерле дусларым, бигрәк тә ир-атлар, соңгы сүзем итеп шуны әйтәсем килә. Әнкәйләрегезне онытмагыз. Аларга тиешле җылы сүзләрегезне йотып калдырмагыз. Аларның хәлен белергә вакытыгызны кызганмагыз, чөнки үткән көннәрне кире кайтарып булмый. Әнкәй-әткәй бакылыкка күчкәч, гаеплемен диеп терсәк тешләп утырырга туры килмәсен үзегезгә. Бу сүзләрне сезгә малай актыгы түгел, ә гомеренең кышына кереп баручы, тормыш дигәненең әшесен төшесен татыган олы яшьтәге абзый кеше әйтә. Ана кеше теге дөньяда да безнең өчен хафалана, ул анда да балалар өчен сакта. Кайгырдың син, әнкәй, авырсак та, кабынасың безгә авыр чакта. Сызарыңны беләм, бу тормышта без ялгышып бер көн абынсак та. Керфек какмый чыккан төннәрең бар, ут йотыпла узган көннәрең бар, саргаясың тәрәзәдән карап, кай җирләрдә тагын көннәрең бар. Көйнәсең җирдә хәсрәт барға, агыласың гүя болытларда, тамып уза көйгән иреннәргә инде сулып барган минутларда. Гаҗиз идем газап чиккәнеңә, шит кайгыдан яшьләр түккәнеңә, төшендем мин. Безгә генә түгел, бар дөньяга ана икәнеңә. Чакта дуслар әнкәйләргә кайталмыйбыз вакыт җиткереп. Вакытлар табылыр әнкәйләрне кире, кайтарыплар булмас кирегә. Табыйк вакыт кайтиган көйләргә, бары күзләренә карарга. Гомерләр тиз уза, ашыгайык дуслар, үкенеч кергәнче арага. Гомерләр тиз уза, ашыгайык дуслар, үкенеч кергәнче арага. Теләнеп
кайтыр диеп көтәсең. Тагын алданды бит күңелкәең, газиз балаң әле еракта. Табип вакыт кайтигән көйләргә, бары күзләренә карарга. Гомерләр тиз уза, ашыгайык дуслар, үкенеч кергән арага. Гомерләр тиз уза, ашыгайык дуслар, үкенеч кергән арага. Ашыгайык дуслар, үкенеч кергән арага. Үкенеч кергән арага. Үкенеч кергән арага. Хөрмәтле радио тыңлаучы дусларым, әле сез «Әнкәем минем» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Равил Рахмани, Галимҗан Гыйльманов шигырьләре кулланылды һәм Сөембикә журналында басылган әсәрләр алынды. Инде музыкаль яктан Салават Фатхетдинов башкаруындагы «Әнкәләргә рәхмәт» сүзе, Бәшир Насырова башкаруындагы «Балакаем», Рөстәм Закиров башкаруындагы «Әнкәй» җыры, Нәфкать Нигъматуллин башкаруындагы «Суга киткән әни» һәм Вәсилә Фаттахова башкаруындагы «Әнкәй» җырлары бизәде.